Республика парламентында Татарстан Дәүләт Советы һәм Иркутск өлкәсе закон чыгару җыйыны арасында хезмәттәшлек турында килешү имзаланды. Кунаклар башта фракцияләр, депутатлар төркемнәре, профильле комитетлар һәм комиссиялар эшчәнлеге белән танышты. Аларга парламент үзәген, музейын, рәсми делегацияләр кабул итү залларын, турыдан-туры трансляцияләүне, журналистларның эш мөмкинлекләрен күрсәттеләр. Очрашуда Фәрит Мөхәммәтшин искәрткәнчә, 2017 елда Татарстан белән Иркутск өлкәсе арасында сәүдә, икътисади, фәнни, техник, социаль һәм мәдәни өлкәләрдә хезмәттәшлек итү турында хөкүмәт-ара килешү имзаланган. Яңа килешү закон чыгару дәүләт төзелеше һәм җирле үзидарә өчен яңа мөмкинлекләр ача. Парламент комитетлары узган ярты елдагы эшләренә йомгак ясый башлады. Туган телләр елына багышланган чараларны тормышка ашыру, сайлаучылар белән эшләү, мәдәният, мәгариф һәм мәгълүмат сәясәте турындагы төп законнардагы үзгәрешләр. Дәүләт Советында профильле комитет рәисе Айрат Зариповның матбугат конференциясе нигездә шушы темаларга багышланды. Мәгариф, фән һәм милли мәсьәләләр комитетының ярты елда 6 утырышы булган, 27 доклад, 10нарча закон проект әзерләнгән. Парламентарийлар, профильле экспертлар белән берлектә мәдәният, мәдәни мирас объектлары, мәгариф турындагы законнарга тиз арада үзгәрешләр кертте. Думадагы коллегаларына мәгълүмати технологиялар һәм мәгълүматны яклау турында федераль законга төзәтмәләр кертергә тәкъдим иттеләр. Моңа Казанның 175-нче гимназиясендә булган фаҗигале вакыйгалар сәбәп булды. Масса күләм мәгълүмат чараларында социаль шелтәрләрдә җинаять турында деструктив мәгълүмат тарала башлады. Социаль сәясәт комитеты белән бергә коллегалар республика мәктәпләрендә кайнар ризык белән тәэмин итүне оештыруны җентекләп тикшерде. Депутатлар үз округларында барлык мәктәпләрдә дә диярлек булды. Республика президенты карары белән мәктәп ашханәләрен ремонтлау, җиһазландыру өчен өстәмә бюджет акчалары бүлеп бирелде. Это делается, как обычно принято в нашей республике, системно. Я надеюсь, эта работа в этом году успешно будет завершена, и, во-вторых, на будущий год она будет продолжена. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы профильле комитет өчен төп темаларның берсе. Татарстан һәм Башкортстан парламентларының Актаныш районындагы профильле комитетларының уртак утырышы туган телләрне үстерүгә багышланды. Парламентарийлар милли телләрдә конкурслар, фестивальләр оештыра, мәдәният үсеше белән бәйле федераль проектларның үтәлешенә игътибар белән карый, халыклар бәйрәмнәрендә үзләре катнаша. Матди булмаган мәдәни мирас турында закон проектын тәкъдим итү планлаштырыла. Сөз, традицион сәнгатьне, халык уеннарын, бәйрәмнәрне һәм һөнәрләрне саклау турында бара. Комитетта федераль хезмәттәшләр мондый алымны хупларга тиеш дип ышаналар. Депутатның тагын бер миссиясе сайлаучылар белән даими элемтәдә тору. Комитет узган айларда 187 мөрәҗәгатьне караган. Шәхси кабул итүләрдә, социаль шелтәрләрдә турыдан-туры эфирлар аша кешеләр төрле мәсьәләләрне күтәрә. Айрат Зариповның әйтүенчә, бер генә мөрәҗәгатьтә игътибарсыз һәм җавапсыз калмый. Без Дәүләт Думасында Татарстаннан сайланган депутатлар эшчәнлеге турында сөйләүне дәвам итәбез. Язгы сессия һәм парламент төбән палатасының 7нче чакырылышында депутатлар эшчәнлеге тәмамланды. Һәр депутат үз юнәлешендә һәм республикада сайлаучылар белән очрашуларда актив эшли. 6000-нән артык сайлаучы белән очрашу, 93 закон чыгару инициативасы, комитетта дискуссияләр һәм пленар утырышларда чыгышлар. Күпчелек закон проектлары һәм төзәтмәләр сайлаучылар белән очрашудан соң барлыкка килде дип билгеләп үтте Айрат Фәррәхов. Законнарның социаль юнәлешле тематикасы депутат Ольга Павловага да якын. Хезмәт, социаль сәясәт һәм ветераннар эшләре комитеты аша төп законнар үтә. Халыкның социаль якланмаган катламнарына ярдәм итүдән тыш, депутатлар хезмәт батырлыгы шәһәре дигән мактаулы исемне гамәлгә кую турында закон кабул итте. Олег Морозов Татарстан депутатыннан иң тәҗрибәле парламентарий. Ул Думада инде берничә чакырылыш эшли. Әлегә шулар парламент хәбәрләре белән сезне киләсе атнада таныштырырбыз.